Selam şayanlar. Tabiat dünyası boylab səyahətimizni davam ettirgə әзірмісіз? Bugün мен sizге kapibara turunda söylermin. Kapibarаны başqaça su дуңғызы деп атайлар. Алар үзәк һәм Көньяк Америкада яши. Капибара дөньядагы иң зур кимерүче хайван. Ул зур башлы, кечкенә колаклы жан иясе. Гәүдәсе шактый зур. Озынлыгы 1 метр шамасы. Буе ise 50-60 сантиметр тирәсе. Авырлыгы 34 килограммнан 65 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Аның тәпиләре кыска, бармак араларында йөзү ярылары бар. Шуңа күрә капибара бик яхшы йөзә. Аларны бигрәк тә Амазонка, Ориноко кебек елга ярларында күрергә мөмкин. Аның тәне озын, каты йон белән капланган. Ул ком төсендә. Гәүдәсе зур булса да, капибара тыныч хайван. Шуңа күрә кайберәүләр аны йорт хайваны итеп асрый. Өстәвенә ул башка йорт хайваннары белән дә тиз дуслаша. Индеецлар капибараны үләннәр патшасы дип атый. Ни өчен дисезме? Чөнки капибара үлән белән тукланучы хайван. Ул үсемлекләрнең җимешен һәм бүлбесен дә яратып ашый. Моннан тыш, су дуңгызы пешән һәм су үсемнәр белән туена. Дуслар, су дуңгызы булгач капибара дуңгыз кебек мыркылды икән дип ялгыша күрмәгез. Аның тавышы бөтенләй башка. Нинди дисезме? Әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Капибара гадәттә көндез актив. Ул көннең яртысын коры җирдә, калган яртысын суда үткәрә. Шуңа күрә алар су яныннан ерак китми. Әлеге хайванның тормышы су белән бәйле. Яңгырлы чорда алар таралышып яши, кырылык вакытында исә алар елга һәм сулыклар янына җыела. Капибара бик яхшы йөзә. Су төбенә дә чума. Суда алар үзләрен яхшырак хис итә. Күз, колак һәм борыны башның өске өлешендә булганга, йөзгәндә ул сулый ала. Капибаралар төркемләп яши. Төркемдә аларның саны 10-20 тирәсе була. Капибара өн казымый, оя кырмый. Алар ачык һавада һәм суда көн итә. Кыргый табигатьтә капибара 10 ел тирәсе яши. Йорт шартларында аларның гомер озынлыгы 12 елга җитә. Капибара менә шундый кызыклы жан иясе. Аның турында бүген күп нәрсә белгәнсездер. Хәзер әйдәгез өйрәнгәннәрне сораулар ярдәмендә кабатлап алыйк. Игътибар, беренче сорау. Капибара дөньядагы иң зур җир су хайванымы? Юк. Афәрин шаяннар. Бәлки ул иң зур сөйрәлүчедер? Юк, дусларым. Капибара сөйрәлүче хайван түгел. Алайса ул иң зур кимерүчеме? Әйе, булдырдыгыз. Онытмагыз, дусларым, капибара дөньядагы иң зур кимерүче хайван. Икенче сорауга күчик. Капибараны Евразия материгында күреп буламы? Юк. Кызганыч. Әмма без яшәгән Евразия материгында капибаралар яшәми. Бәлки ул Австралиядә көн итәдер? Юк. Австралиядә коала, көңгөрә, үрдәк борын кебек хайваннар яши. Әмма капибараны анда күреп булмый. Бәлки су дуңгызы үзәк һәм Көньяк Америкада яшидер? Әйе, нәкъ шулай. Капибара Америкада яши. Бүгенгә соңгы сорау, дусларым. Капибара йорткыч хайванмы? Юк, бик дөрес. Су дуңгызы башка хайваннар белән тукланмый. Алайса ул бөҗәкләр ашыймы? Юк, белдегез. Капибара бөҗәкләрне яратмый. Бәлки ул үлән ашаучы хайвандыр? Әйе, нәкъ шулай. Капибара үсемлек белән туклана. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Әйләнә-тирә табигатьне күзәтеп яшәгез. Чөнки хайваннар дөньясы бик кызыклы, дусларым.